во-первых, на соответствие проектным решениям, во-вторых, на качество дорожных работ мы тоже смотрим. Безнең Ишегалда президент программасының тормышка ашырылуы район җитәкчелегенең махсус контролендә. Атна сайын киңәшмәләр уза, урынга барып тикшерүләр дә үтә. Эшләрнең барышы белән программа кураторы да танышты. Мы сами знаем, что президентская программа 5 лет действует. Этот год первый год. Он такой и сложный, и интересный одновременно, потому что мы только сейчас понимаем до конца, какие действительно подходы срабатывают, какие не срабатывают. Понимаем это благодаря жителям, с которыми мы каждый день встречаемся. И в том числе эти объезды нам нужны для того, чтобы посмотреть, как наше проектное решение реализуется, и услышать жителей. Узган атна дәвамында шулай ук Ишегалларында яшәүчеләр белән очрашулар да оештырылды. Кайберәүләрендә инде эшләр тулы көчкә бара. 2020 елда программа кысаларында 19 Ишегалда төзекләндереләчәк. Проектлар буенча фикер алышуда халык та актив катнаша. Эти встречи мы начали уже организовывать, проводить с ноября месяца. Сейчас вот последние уточненные уже проекты получились. Вот мы ознакомили людей, собираем их замечания, и если жители чем-то недовольны, потом корректируем и заново будем их ознакомливать. Монда очрашу Ленина Кокушкина авылында да үтте. Кешеләрне су белән тәэмин итү шелтәрләренең таушалган хәле борчый. Әйтергә кирәк, аларны район бюджеты хисабына алыштырачаклар. Монда шулай ук юлларны асфальт белән түшәү, балалар мәйданчыгы булдыру һәм урам утларын киләү каралган. Авария хәлендәге карт агачларны да кисәчәкләр. Здесь очень много молодых семей сейчас. Рядом у нас музей, новый парк детства, где мы очень много проводим с детьми. И хотим, чтобы, конечно, наш двор приобрел красивый этот вид. Питрәштә 9 Ишегалдында эшләр алып барыла. Үзгәрешләр инде күренә. Каядыр юллар һәм тротуарлар төзекләндерелсә, икенчеләрендә авария хәлендәге иске сарайларны сүткәннәр. Каядыр юл эшләре әле башланган гына. Ленина Кокушкина Ишегалларында август айында эшләр башланыр дип көтелә. Питрәштә барлык эшләр тәмамлангач, барлык эшләр район буенча исә сентябрь-октябрь аена тәмамланачак.